Шежере ясаганда кеше аны күңелсез дип уйлый. Шулай итеп, төпкә кадәр 7 буыннан 10 буынга кадәр төшеп була документаль рәвештә. Һәрбер кешенең туган исеме, туган елы бар, атасының, анасының исеме һәм кайда туганы турында мәгълүмат языла. Әгәр сез шәҗәрәгезне төзергә теләсәгез, иң мөһим ул сезнең бабаларыгызның һәм әбиләрегезнең туган еллары һәм туган авыллары кирәк. Мәсәлән, сезнең бабагыз 1930 елларда туган. Эшне тизрәк башлар өчен аның атасының туу турында да мәгълүмат кирәк була. Мәсәлән, аның атасы 1901 елда Татар Баганасы авылында туган. Һәм мәсәлән, инде без менә шул мәгълүматны алып архивка барабыз һәм архивта аның туганы турында документ эзлибез һәм соңыннан инде абыйларын, апаларын эзләп, түбәнгә таба төшеп һәрбер буынның тамырларын эзләп барабыз. Шәҗәрә ясаганда кеше аны күңелсез дип уйлый, документ белән утыралар еллар буе, берәр дә кызык әйбер тапмыйча, ләкин бу алай түгел. Үз шәҗәрәңне эзли башлаганда кирип китәсең бу эшкә, йөрәгең белән гел менә шуның турында уйлыйсың, һәм гел көн сайын архивка йөрүсе килә, мәсәлән, минем. Бу инде минем әтинең шәҗәрәсе, монда 13 буын, соңгы 4 буынны инде документаль раслап булмады. Бу инде безнең бабайлардан килгән исемнәр буенча гына, ләкин Зөбәйр бабай дигән кешегә кадәр документаль төшеп булды. Минем әти ул Зөбәйр авылыннан һәм инде Зөбәйр бабай шул авылны салучы. Нинди кызык мәгълүмат бар монда. Мәсәлән, мин монда булам. Менә минем бабам Габдулхак булган, ул инде 25-нче елга ул 2-нче бөтен дөнья сугышында катнашкан. Аның бабасы Габдулла ул мировой судья булган дип сөйләделәр, ләкин әле бу мәгълүматны табып булмады. Документлар Уфада саклана, шуңа күрә инде Уфага барып, бер утырып тагын эзлисе бар шундый мәгълүматны. Аның атасы Дин Мөхәммәд булган. Мин тапкан мәгълүмат буенча ул сәүдәгәр булган. Һәм инде мәсәлән Дин Мөхәммәднең атасы Нәүширван, ул Зурят Исаул булган. Ул элекеге армия сафларында офицер кебегрәк звание булган. Әзрәк аңлатып китик, ничек мәсәлән шәҗәрә төзелә. Мин үземнең шәҗәрәмне төзергә теләгәч, мин таптым минем бабамның әтисен. Ул Габдрахим 93-нче елда туган. Без метрика кенәгәләрендә аның тууын эзлибез. Анда языла кем туганын, ничәнче елда туганын, аларның аталары, аналары. Шуннан инде безгә билгеле булды, Габдрахимның атасы Габдулла Дин Мөхәммәд улы булуын. Һәм шулай итеп без аннары Габдрахимның абыйларын, апаларын эзлибез кырыйга таба. Аннары Габдулланың никахын, аның хатыны белән Габдулланың 2 хатыны булган, берсе Миңҗамал, берсе Камилә. Һәм инде аннары төпкә таба төшеп барабыз һәрбер кешенең туганын, абыйларын, апаларын, аталарының никахларын һәм инде кайбер кешеләрнең үлгәннәре турында мәгълүмат эзләп. Шулай итеп, төпкә кадәр 7 буыннан 10 буынга кадәр төшеп була документаль рәвештә. Татар шәҗәрәләрен төзегәндә күп очракта нәсел тамгасын табып була. Бу мәсәлән минем әти ягының нәсел тамгасы. Димәк, элек һәрбер кеше яза белмәгән һәм подпись урынына алар үзләренең нәсел тамгасын калдырып барганнар. Һәрбер нәселнең үзенең тамгасы булган, ул минималь үзгәрешләр белән һәрбер буыннан 2-нче буынга күчеп барган. Табылган мәгълүматны мин агач форматында гына түгел, китап форматында да ясыйм. Мәсәлән, бу очракта без кожаный папкага кешенең фамилиясын язып, өстендә теләге буенча Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип яздык. Һәм инде шулай эчендә бархыт белән ясалган. Монда нәселнең тарихы турында мәгълүмат бара. Табылган документларның тәрҗемәсе, метрика китаплары иске татар телендә язылган, алар гарәп графикасында барган. Һәм инде шуңа эзләнүне үзегез башласагыз, шундый үзенчәлек турында белегез. Монда безнең нәрсә керә китапка, мәсәлән, авылның һәм туган якның тарихы турында мәгълүмат бара. Мәсәлән, Казан ханлыгы, Казан губерниясе турында, соңыннан авылның тарихы турында кыскача мәгълүмат бара. Һәм инде аннары мәсәлән туганнар белән интервью ясап, совет чорын, хәзерге чор турында мәгълүматны алып, кем кайда эшләгән, кем кайда яшәгән, исемнәрен, туганнарын белеп, шулай ук китапка салабыз. Метрика китабы шулайрак язылып барган, тутырылып, гарәп язуында әйткәнемчә, һәрбер кешенең туган исеме, туган елы бар, атасының, анасының исеме һәм кайда туганы турында мәгълүмат языла. Шулай ук метрика китапларында никах турында, талак, айрылышы турында һәм инде үлгәннәр турында да мәгълүмат бара. Мәсәлән, монда Миңнегали
деген кеше 1909 елда үлгән, 55 яшында, һәм үлүнең сәбәбе дә языла, монда инде эч авыруы дип язылган. Никах язмасы менә шундыйрак була. Монда безнең нәрсә керә? Ир белән кызның исемнәре, кайда туганнары, никах көне, никахта булган вәли вәкилләр, никахта булган шаһитлар турында мәгълүмат, күпме мәхер бирелгән турында мәгълүмат. Мәсәлән, бу очракта безнең мәхер 300 сум булган, ул вакытларда бик күп акча булган. Иң кызыгы тагын никахта без нәсел тамгасын таба алабыз. Бу очракта инде безнең нәсел тамгасы менә мондый 2 тамчы кебек түгәрәк. Бу тамганы мин заказ бирүче кешегә күрсәткәч, бик кызыклы факт туды. Аның бабасының атамасы 5 булган. Менә бу тамгада тамчы ул гарәп саннарында 5-лене аңлата. Һәм 2-5-ле 5 дип барган, һәм шул тамгадан нәселнең атамасы туган инде. Һәм менә шулай метрикалар белән без 1917 еллардан 1850 елларга кадәр төшеп җиткәч, аннары инде ревизия кенәгәләре белән эшли башлыйбыз. Ревизия кенәгәләре ул җан исәбен алу компаниясе, димәк, Петр I вакытында беренче ревизиялар үткәрелә башлады. Ревизияның төп максаты ул халыктан салым алу, һәм инде элек ревизияларга ир-атлар гына кирип барса, иң соңгы ревизияларда инде хатын-кызлар да кирип барган. Мәсәлән, монда гаиләнең хуҗасы, аның хатыны, балалары, балаларының хатыннары, оныклары һәрберсе язылып барган, һәрберсенең ничә яшендә язылганы. Шулай итеп, без ревизиялар буенча төшеп барабыз. Мәсәлән, 58 елгыны таптык, аннары 50 елгыны таптык, 1834 елгыны таптык. Һәм шулай итеп, төпкә таба төшәбез. Һәм менә ревизиядә иң кызыгы нәселнең нинди сословиедә булганы языла. Мәсәлән, бу очракта безнең Лашманнар гаиләсе булган. Лашманнар инде ул Петр I вакытында корабльләр төзүгә яраклы кешеләрне шунда җибәргәннәр. Гадәттә ул йомышлы татарлар булган. Бу гаилә фотографиялары түгел, бу инде интернетта алынган. Теге әзрәк шул чорга аңлар өчен кирип китер өчен шундый визуаль форматта мәгълүмат бирелә. Ревизиялар буенча инде шул Петр I вакытына кадәр төшеп җитеп була, 1720 еллар. Бу очракта без гаиләнең калган истәлекләрен дә куштык. Монда, мәсәлән, заказ бирүче кешенең әнисе шигырьләр язган, онытмас өчен шунда куйдык. Тагын була истәлекләр язырга, һәм инде ахырда мин жюрине буш битләр калдырам. Һәрбер кеше аннары инде үзенең булган истәлеген, теләгән сүзләрен шулай калдырсын өчен. Һәм менә бу китаплар инде озакка саклансын өчен коробкага салабыз. Мәсәлән, бу минем әни ягыннан китап форматында ясалган шәҗәрә, әти ягында агач булса, монда инде китап форматы. Монда шулай ук минем әни ягыннан нәсел тамгасы үстә бара. Һәм монда менә шулай итеп ахырда фотографияларны да өстәдек. Эшемнең инде иң күңелле һәм иң рәхәт мизгелләре ул кешегә аның шәҗәрәсен бирү, кешенең аның хисләрен күрү, шатлыклы, рәхмәтле хисләрен. Иң зур теләгем һәрбер Татарстанда яшәүче кешегә, Татарстанда гына яшәүче түгел, бүтән яшәгән кешегә иң якын ялларда барып, авылга кайтып, бабайларыгыз, әбиләрегездән бабайлары турында сорап, язып калдырыгыз. Соңыннан киләчәк буыннарга олы бер ядкар булып калсын.